Хөрмәтле безнең ветераннарыбыз, спортсменнар, килгән кунаклар, райондашлар, рөхсәт итегез, беренче чиратта инде кичә безнең Ватанны саклаучылар көне иде. Шушы бәйрәм белән котлап үтәргә. Барыбызга да бары тик саулык, сәламәтлек, илләребез тыныч булсын, имин булсын. Спортсмен, хороший рыбак, просто.